Бу көннәрдә азатлык хәбәрчеләре Волжский шәһәрендә яшәүче Кырым татары Джаббар Әблязов өендә кунакта булып кайтты. Күп кенә Кырым татары кебек үк аның гаиләсендә Бөек Ватан сугышы елларында Кырымнан депортацияләгәннәр. Үзе ул бу елларны белми, сугыштан соң туган, әмма аның бер туганнары кечкенә булсалар да бу вакытларны яхшы хәтерли. Джаббар әфәнденең бер туган апасы Үсния Кемалова депортацияләү безнең тормышта мәңгелек из калдырды ди. Если мы вот в Туле жили, если нам, эти продукты же тогда тоже тяжело же было, не только, наверное, татарам, но нам уж особенный был статус. И мы ездили из Депортация вакытында без Тул өлкәсенә эләктек, анда 6-нчы шахтада яшәдек. Ул вакытта ук инде безгә караш үзгә иде. Кибеттә әйбер булмаган заманада милиция хезмәткәрләреннән качып йөрүләребез әле дә истә. Балалар безгә еш кына куылган дип бармак төртә иде. Андый мөнәсәбәтләр әле дә бар. Минем бакча күршесе каян килдегез, шунда китегез, Кырымга барыгыз, Кырымга дип мыскыллый мине, ди ул. Керим езжать, Керим. Она даже Крым не может сказать. Керим езжать. Я говорю, какая разница? А вот все равно ведь это надо человеку унизить, да. Татар, урыс, марый, чуаш арасында яшәү начар булмаса да, күңел барыбер туган якка тарта, ди Үсния ханым. Дом-то у нас там сейчас целый еще. Вот хотелось бы, конечно, вот его. Кырымда безнең йорт исән әле. Бүген анда 4 гаилә яши. Хакимияткә барган идем йортны кире сорап, сез Русиядә яшисез, ә монда Украина берничә булмый дип җавап кайтардылар. Бәлки хәзер Кырым Русиягә кушылгач хәл үзгәргәндер. Бу арада гына барган юк. Мин бүген үк Кырымга китәргә әзер. Гомерем буе шунда торган сыман хис итәм үземне. Мары илендә марилар яшәсен. Мин Кырымнан һәм шунда яшәргә тиеш. Әйтмәс идем, монда бөтенләй яшәп булмый дип була, әмма күңел туган якка тарта, ди ул. А я из Крыма в Марийском живу. Неужели неохота на свою родину? Там не только там из-за того, что там, знаете, вот даже я приеду, и то мне кажется, там, как будто я там жила. Үсния апа Волжский шәһәренә килен булып төшкән. Аның ире Нури әфәнде исә Кырымнан Урта Азияга депортацияләнгән. Бу елларны ул булай искә ала. В вагон это товарные погрузили. И куда везли, сами не знали. А разговор был такой. Наверное, везут старших, я слышал, в вагоне внутри. Наверное, везут на реку Урал топить крымсатар. Безне вагонга тиедләр дә алып киттеләр. Кая барганыбызны да белмәдек. Безнең арада олыларның безне Урал елгасына батырырга алып баралар ахыры дигән сүзләрен ишеттек. Берничә көн бардык. Ташкентка алып килеп, бер кырга чыгарып бастырдылар да төрле авылларга бүлә башладылар. Без 5 бер туган бала Урта Азиядә балалар йортына эләктек. 1946 елда безне әти табып Волжский шәһәренә алып килде. Шуннан бирле монда торабыз, ди ул. Здесь в Волжске нахожусь. Нури Кемалов хатыны кебек Кырымга ашкына, әмма анда акчасыз китеп булмый, ди ул. На продаже выставили вот по интернету, если купит дом, и цена, и все тут. Обязательно хоть, вот купили бы сегодня, завтра уехал бы. Бу йортны сатуга куйдык инде. Бүген сатылса, иртәгә үк Кырымга китәр идек. Безнең анда туганнар күп. Алар да Русиядәге өйләрен сатып туган якка китте. Мин монда килгәндә бала идем, әмма шул вакытта да мине сатлык җан дип мыскылладылар. Шуңа да җан туган якка тарта, ди ул. Ну, обзывали, предатели мы. Здесь, да? Да. Ей было год, она предатель, годовой ребенок. А я 10 лет, может быть, да. Нури абыйлардан берничә йорт аша гына шулай ук депортацияләнгән, аның адашы Нури Бәйрәмов исә Кырымны шулай ук сагына, әмма бүгенге Кырым татарлары безне үз итми, ди. Мы хотели чего? Хоть нам дома. В деревне я был в деревне. Дом разваленный. 72 года эти
Дорожек нет. Одни, эти, как тебе сказать... Без былтыр гына минем туган йортымда булдык. Бүген ул алабута арасында ташланлык хәлдә. Без бит реабилитацияләнгән кешеләр. Кырым Русиягә кушылгач, бездә өмет уянды. Миңа 80 яшемдә билгеле ул җимерек йорт кирәкми. Кырымнан бер бүлмәле фатир бирсеннәр иде. Рәхәтләнеп шунда китеп торыр идем. Әмма андагы Кырым татарлары бүген элекке кебек түгел. Безне чит-ят күрә, үзләре янына китерәселәре килми. Без ничә ел монда яшәү өчен азапландык, ә сез җиңел генә монда күчеп килмәкче буласыз дип әйтәләр безгә. Хакимият исә өем документ җыярга куша. Җыйдык, Русия прокуратурасына бардык. Анда документларны Кырымга җибәрдек диләр. Кырымда сырыбыз килмәде диләр. Шулай алдалап йөртәләр безне ди, Нури И әфәнде. дедушки у меня дом стоит И там. они как выразились? Они сказали, вот этот... А он мне вот это, bizim Kırımlı'ya kadar laf etti benden. Siz, значит, keliminde, ben de 95 senesinde bunda oturuyorum уже. 15 yıl bunda, 15 yıl bunda oturuyorum. Тогда келin bunda, gerek bunda size yaşamaya, в общем, пробивать, ходить по ихним коридорам, да, мучиться, ходить по ихним, этим, как тебе сказать, администрациям, по прокуратурам или по этим, по ступенькам. По коридорам. Да, по коридорам двери стучать. И скажешь, давай, и пендель получишь, скажешь, давай, чеш отсюда. Күңел туган якка тартса да, Волжскидагы халык турында начар сүз әйтә алмыйм ди ул. Спасибо этим морейцам, чувашам, русским. Они, да, татары тут, казанские татары, они никто нас не обижал. Минем урыс, марый, чуаш, Казан татарларына рәхмәт әйтәсем килә. Алар бер кайчан безне кире какмады, ким күрмәде, авыр сүз әйтмәде. Без бик тату яшәдек. Кырым кирәк булса, күптән китәсе иде инде. Ләкин миңа хәзерге Кырым кирәкми ди, Нури Здесь бәйрәме. нас никто не оскорблял. Вот насчет этого, да, народ здесь очень хороший. Мы этим очень довольны и по сегодняшний день. Ну, если поехать на Крым, нас будут унижать. Да нахрен мне такой Крым-то нужен?